Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Йоршалыдан Казанга, башкалабызның танк училищесына барлыгы 100дән артык резервист китте. Иң мөһиме куркынычсызлык, көннәр суыта бара, тәгәрмәчләрне алыштырырга вакыт җиттеме? Кичә алар слесарьлар, балта осталары һәм башка белгечләр иде, ә бүген мобилизацияләнүчеләр. Йоршалыдан Казанның танк училищесына чираттагы резервчыларны озаттылар. Тулырак алдагы материалда. Руслан Гыйзатуллин озатырга аның бүтән зур гаиләсе, сеңлеләре, әти-әниләре, хатыны, баласы, туганнары килгән. Алар күз яшьләрен тыя алмыйлар, ират белән горурлансалар да, аның өчен бик борчылалар. Я желаю только, чтобы мой сын вернулся жив, здоров, мы его будем ждать. Чтобы он живым вернулся. Ну, может, еще приеду домой. Конечно, горжусь. Просто мы его ждем дома живым и здоровым. Все. Туганнарынан айырмалы буларак Руслан Гыйзатуллин үзен нык тота, шаяра, көлә. Ул якыннарына ватаны сакларга тиешлеген аңлаткан. Мобилизацияләнүче әйтүенчә, алдагы көннәрендә ул хастаханәдән чыгарылган һәм менә бүген ул инде беренче сафларда. Пришла повестка, что мне бегать, как этот, я не знаю, как девочка, что ли, от этого. Поэтому я считаю, что нужно относиться это серьезно. Пришла повестка, пошел, отслужил, вернул, все, и все. Главное, готовым ехать. Как говорится, мы же не в садике, мы взрослые люди, можем спокойно анализировать все. Так что это вон мой сын, он тоже пойдут служить в свое время. Казанның танк училищесына барлыгы 100дән артык резервист җибәрелде. Тоже защита в первую очередь моих детей, как бы до суда это все не дошло. Я же знаю, как там все, опасно. Как бы здесь это все было мирно и, разумеется, это зависит от каждого, как бы. Если бы все так решали, если бы все кучей наступили, то можно было просто там стоять, чай пить, как бы, и это уже была бы победа. Это так надо, значит, надо. Мы ж все-таки уж, когда мобилизовались, нам сразу сказали, что мы мобилизованные, в запасе, военнообязанные все. Ну, надо через это проходить. Шолмыр Нойлмагдиев мобилизацияләнүчеләрне озатканда хәрби хезмәткәрләреннән гаиләләренә ярдәм күрсәтелешәгендә хәбәр итте. Мужики, служите верно. Мы обязательно всегда будем вас ждать. Поддержим ваших детишек. В этом у вас не должно быть никаких сомнений. Шәһәр мэры Нойлмагдиев һәм Тукай районы башлыгы Фаил Камаев чыгыш ясаганнан соң резервчылар автобусларга утырды. Аларны алкышлар белән озаттылар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда мобилизацияләнүчеләрнең гаиләләренә ярдәм күрсәтү дәвам итә. Хәзерге вакытта мобилизацияләү кысаларында чакырылган хәрби бурычларны өлешчә милек салымыннан азат итү мөмкинлеге карала. Мәсьәләне профильле комиссия утырышында карарга планлаштыралар. Шулай ук шәһәр мэры Нойл Мәгдиев хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләрен транспорт белән тәэмин итү мөмкинлеген карарга кушты. Күпләр җәмәгать транспортыннан файдалана, балаларын мәктәпкә һәм балалар бакчасына йөртә. Налог на имущество – это налог, зачисляемый в местный бюджет. Это полномочия муниципалитета, это наши полномочия. Я посмотрел, по ряду муниципалитетов дают проездные билеты. Я думаю, нам с этим заморачиваться не стоит. Нужно дать на проезд живыми деньгами. Чаллыда суыта бара, хәтта бу атнада беренче куарда яуды. Күпчелек машина сөючеләр кышкы резинаны үзгәртү турында уйлана. Тик тәгәрмәчләрне алыштырырга вакыт микән? Бу сорауны Лилия Гатина шиномонтажда эшләүчеләргә бирде. Екатерина Байдукова руль артында 15 елдан артык салкыннар башлану белән автоледи вакытны сузмыйча шиномонтажга язылырга тырыша. Иң мөһиме куркынычсызлык ди чалыла. Я всегда заранее. У меня муж так приучил, скажем так, потому что он говорит, лучше поменять заранее, чем потом неожиданно куда-то в неудобную ситуацию попасть. Поэтому я всегда заранее меняю. Машина йөртүчеләрнең күбесе инде кышкы резинаны әзерләгәннәр, әмма үзгәртергә ашыкмыйлар. Рано еще снега же нет. А вы обычно когда переобуваете? Ну, как снег пойдет, первый переобуваюсь. Ну, не успел пока. Ну, думаете, уже время, да? Ну да, мороз обещает же. Думаю, на этой неделе, но еще не поменял. К концу недели поменяю.
3-4 дня, плюс 5 держится, уже пора менять все. Ну, это технология такая, это не я придумал. Шиномонтаж хезмәтенә ихтыяҗ узган атнада ук башланды дип уртаклашты автосервислар юнәлеше җитәкчесе Антон Никитин. Шәһәрнең бер шиномонтажында гына да тәүлегендә 250 автомобильгә хезмәт күрсәтелгән. Автомобиль уже стоит прибывать, потому что ожидается к выходным, в начале следующей недели уже может выпасть снег. Вот. А по ценовому диапазону в этом году мы не поднимали стоимость на услуги шиномонтажа. То есть по-прежнему шиномонтаж стоит от 900 рублей и максимальная до 2000 рублей. Автоинспекторлар һава температурасы плюс 5 градустан әзәйсә тәгәрмәчләрнең резинасын алыштырырга киңәш итәләр. Ләкин алыштыру гына аз, шулай ук тизлек режимын һәм дистанцияны да сакларга кирәк. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Милли костюмнар, чыгышлар һәм ризыклар. Юлдышчык балалар бакчасында төбәк педагогика семинары узды. Ул Крешенем асыл бизәгем проектын гамәлгә ашыру кысаларында узды һәм Татарстан халыкларының тарихи мәдәни мирасын саклауга багышланган иде. Анда республиканың төрле шәһәрләреннән һәм районнарыннан 120дән артык балалар бакчасы тәрбиячесе катнашты. Чарада безнең төшерү төркеме дә булды. Әлеге уен Идел буе халыклары мәдәни мирасын өйрәнү максатыннан безнең тарафтан ясалды. Олина Сафина белдергәнчә, семинарның максаты Татарстан халыкларының тарихи мәдәни мирасын популярлаштыру. Аның сүзләренә караганда, бу чара барлык теләүчеләргә милли үзенчәлекләрне аңларга һәм төрле халыклар белән якыннанрак танышырга ярдәм итәчәк. Монда без төрле регион тәрбиячеләрен чакырып, шәһәрдән, Сарманнан, Мамадыштан үзебезнең эш нәтиҗәләребез белән уртаклаштык, балаларның нәтиҗәләрен күрсәттек. Күргәзмә әзерләдек. Семинарның башка катнашучылары да шундый фикердә. Шулай ук алар мондый чаралар патриотизм тәрбияләү өчен кирәк дип ышаналар. Һәр халыкның бар үз теле һәм аны онытырга кирәк түгел. Һәм шуның аша балаларны һәм гомумән әтәниләрендә инде теге үз халкының әйтик горурлыгы белән үз халкының телендә тәрбияләргә кирәк. Бу семинар мәктәпкәчә яшьтәге балаларны тәрбияләүче педагогларга патриотик тәрбияләү бирү ягыннан милли уеннар, менә шушы семинар аша шундый кызыклы, шундый кирәкле, шундый актуаль теманы күтәрде бу балалар бакчасы. Балаларга туган телне өйрәтү, туган телгә карата хөрмәт, ярату хисләре тәрбияләү темасын күтәрделәр. Оештыручылар сүзләренчә, мондый чаралар алга таба да үткәреләчәк. Резида Шаймарданова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Невероятное представление. В дельфинарии новое шоу в паутине морских приключений. Супергерой и его друзья, дельфины и морские котики, сразятся с темными силами. Стань участником эпичного шоу на сцене дельфинария. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70. Незабываемый романтический ужин с видом на вечерние Челны. Проведение любого торжества. Банкетный зал на 150 человек. Каждые выходные музыкальная программа. Загородное кафе «Вилла Браун». Впервые в набережных Челнах окунись в мир динозавров на выставке «Диномир» с 15 октября по 20 ноября. ТЦ «Омега». Ждем вас!